Төбәк тарихы һәм данлыклы яклашлар турында китаплар чыгару буенча Ульяновск татарларының бай тәҗрибәсе бар. 90-нчы еллар уртасында җирле язучыларның һәм шагыйрьләрнең әдәби китаплары чыккан булса, яңа гасыр башында инде туган як тарихына багышланганнары да күренә башлады. Без хәзер өлкәбезнең иң борынгы типографияләрнең берсе 115 еллык тарихы булган басмаханәдә басып торабыз. Без татарлар өчен бу тагын да истәлекле. Чөнки моннан нәкъ 26 ел элек әлеге типографиядә беренче тапкыр татар телендә Сембер язлары дигән китап басылып чыкты. Өлкә татар милли мәдәни автономиясе тырышлыгы белән Сембер Ульяновск татарлары энциклопедиясенең беренче басмасы 2015 елда чыккан иде. 1000 данәдә әлеге китап дөнья күргәч укучылардан автономиягә бик күп хатлар килә башлый. Менә бу мәчет, яисә менә бу кеше кермәгән дип шалтыраталар. Шулай итеп, тагын йөзләгән яңа мәгълүмат җыела, фоторәсемнәр табыла. Китапны туплау һәм материалларны эшкәртүне автономия каршында эшләүче Төбәк тарихын өйрәнүчеләр советы Рифкат ага Әхмәдуловка ышанып тапшыралар. Безнең өлкәдә 150 мең татар тора. Аларның тарихы бар, ул целый народ 150 мең, ул тарих сакланырга тиеш. Безнең татарлар арасыннан бик күп билгеле халык чыккан. Габдел-Джабар Кандалый, Закир Кадыри, Сүнчәләй, әтеп бетергесез. Әлбәттә, иҗтимагый башлангыч белән шундый зур хезмәтне бер генә кеше һич кенә дә башкарып чыга алмас иде. Рифкат агага ярдәмгә тарих белән кызыксынучылар, авылдагы мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләре килә. Димитровград шәһәреннән Ринат Илкин шуларның берсе. Ул тарихларны Нижний Новгород, Мәскәү, Саратов, Уфа, Оренбург, Самара шул шәһәрләрдән андагы краеведлардан Төбәк өйрәнүчеләрдән алар белән җыела. Энциклопедиядәге язмаларның борынгы Сембер шәһәренә кагылышлы мәгълүматлар тарих фәннәре кандидаты Рәмзия Вилданова хезмәтләренә нигезләнеп эшләнә. Ул үзенең 18-19 гасырда Сембер татарлары китабы өстендә 3 елга якын хезмәт итә. Шуңа күрә Сембернең һәр урамы тыкрагына түгел, һәр йорты диярлек аның өчен тарих чыганагы. Больше людей узнают о нашей истории, больше узнают, что здесь вот татары не просто какие-то приходящие люди, а что вот это их место было, они здесь жили, и у них были свои герои, свои люди, свои бедные, богатые, умные, не очень, но они сделали нашу историю. Сүздә юк, Ульяновскида төбәк тарихын һәм танылган шәхесләрнең язмышын өйрәнү югары дәрәҗәдә оештырылган. Гомум төбәк тарихын язу белән бергә авыл тарихы турында китаплар чыгару да алып барыла. Мәләкәс районыннан Гөлнәфис Әхәбетдинова дуслары белән бергә 3 ел элек туган авылы Меси турында китапка материал җыя башлаганнар. Китап язу нияте күптән булса да, безгә тәргиш булып менә шул өлкәдә үткән, Казанда үткән форумнар безгә бик тәргиш бирде. Һәм инде менә авылдагы мәдәни мирас дигән түгәрәктә без олы яшьтәге кешеләр белән аралашып, менә авылның тарихын язабыз. Ульяновск өлкәсендә 67 татар авылы бар. Бүген шуларның 31-е үз китапларын булдырды инде. Киләсе елда тагын 5 авыл паспортлы булыр дип көтелә. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа гасыр каналы.